Борын кеше битенең иң күренә торган җирендә урнашкан. Ул зур, кечкенә, озын һәм кыска була ала. Шулай да борын кешенең төс кыяфәтен булдыручы бизәк кенә түгел, ә бик кирәкле әгъза дәле. Борын һәм авыз аша без сулый торган һава үпкәләргә барып җитә. Борын белән сулау бигрәк тә нәниләр өчен кирәк. Бәби әнисен имгән вакытта да рәхәтләнеп сулый ала. Ә менә зур үскәч, аның бу сәләте юкка чыга. Олылар, мәсәлән, ризыкны йотканда суламыйлар. Борын менә дигән фильтрда әле ул. Әйе, борын без сулый торган һаваны чистарта. Борын куышлыгында вак чәч бөртекләре бар. Алар һавадагы тузан кисәкләрен, бактерияларны тотып кала. Безнең үпкәләребезгә артык коры һәм салкын һава ошамый. Шуңа күрә борын куышлыгына кергән һава тән температурасына кадәр җылына һәм думлана. Күпләр борын ис сизү өчен кирәк дияр. Чынлыкта ул нинди дә булса иснең вак кисәкчекләрен генә суырып ала һәм анализ ясарга дип баш миенә җибәрә. Ә менә баш мие ул иснең нинди ис булуын ачыклый. Шул вакыт без ис сизә башлыйбыз. Кеше исләргә бик сизгер. Безнең баш миебез 1 триллион исне таный һәм исендә калдыра ала. Хатын-кызлар ир-егетләргә караганда күбрәк ис айырырга сәләтле. Шулай да кайбер исләрне кеше сизмәскә һәм бик каты агуланырга мөмкин. Менә шуңа күрә таныш булмаган матдәләрне иснәргә ярамый. Син беләсеңме? Борын безгә тәм сизү өчен дә кирәк. Ышанмыйсыңмы? Алайса, борыныңны кысып тот та берәр татлы җиләк җимеш, яисә киресенчә, тозлы кыяр, сыр, балык ашап кара. Бу вакытта син аларның үз тәмнәрен түгел, ә бары баллы һәм тозлы тәмлегенә сизәрсең. Ис сизү сәләтен акча эшләү чарасына әвелдергән кешеләр дә бар. Алар хуш буйлар уйлап табучы парфюмерлар һәм аларны иснәп караучы ис дегустаторлары.